чәчәкнең үз исе, һәр халыкның үз төсе. Борынгы тарихлы, төрле сөйләм культураларын, тел үзенчәлекләрен үзенә сыйдырган, төрле кабилә гаиләгә караган, гасырлар дәвамында үз кабыгына гына бикләнеп калмыйча, төрле буыннардан үтеп, бер-берсен туендырган, бер-берсен тулландырган, үстергән, үз мәдәниятен, сәнгатен тудырган һәм дә бар көчен, куәтен биреп саклаган, киләчәк буыннарга бай мирасын тапшырырга ниятләгән Россиядә рәсми мәгълүматларга караганда гына әле 195 милләтнең яшәве мәгълүм. Табигатьнең байлыгы, матурлыгы, яшәешнең төп мәгънәсе ысулы ул төрлелек һәм дә үзенчәлек. Бу үзенчәлекнең зуррагы да, биегрәге дә, акыллырагы да, алдынгысы да, артка калганы да булмый. Һәр халык аеры һәм дә тигез булып бу дөньяга яралган һәм дә бу дөньяда тигез хокукларда яшәргә яратылган. Әмма ил гаме күңелләргә тулганда, колакларыбыз дөнья хәбәрләренә сак булганда, үз халкы язмышына гозерле карашын төбәгәннәрнең бу заманга әрнеп салган авазы ишетелә. Исәнмесез? Үтүе күненен. Я с вами поздоровался на якутском языке. Үтүе күненен. Ну-ка, повторите-ка за мной. Балар бакчасында тәрбияче ир-атны күрү шактый сирәк күренеш булса да, үз эшенә бирелгән, балалар белән уртак тел таба алган Рөстәм Сидых кебек педагоглар милли мәгариф өлкәсенә дә килә башлады. 30 яшьлек инде шактый зур тәҗрибә туплаган остаз физкультура шөгыле, масса күләм сәламәтләндерү чаралары аша бу дөньяга әле кыяр кыймас кына аяк басып килгән балаларны Саха Якут халкының гырыф-гадәтләре, халык авыз иҗаты алымнары, борынгы уеннары, җырлары, биюләре белән дә һәр даим таныштырып килә. Туган телләрне өйрәтүдә аның бу махсус методикасы бөтен Россия тел укытучылары бәйгесендә зур игътибар казанды һәм Рөстәм Учууталны, ягъни якутча укытучыны дигән сүз бу бәйгенең җиңүчеләре Олимпына күтәрде. 3, 4, 5, 6, 7, Агыс! Сегодня вот Татарстан привез игру «Крестеби». Это прыжки через крестик. Якутская национальная игра, где развивает игру, прыгучесть. Ну и, конечно же, развивает язык. С прыжком мы развиваем язык, допустим, ведем счет, допустим, береги на нашем языке. И, конечно же, и языки у нас похожи вот с татарским, тоже вот со счетом. Детки, как вам наши? Детки очень замечательные. Сначала, конечно, были скованные, но потом мы нашли общий язык, и мы начали общаться, играть. Ну, вот, национальный вот наш компонент сыграл роль в том, что детям очень интересно. Вот, им стало интересно, и они начали раскрываться. Россиянең иң кыргыз табигатлы, иксез-чиксез җирләрне биләгән, иң салкын географик ноктасында урнашкан Якут Республикасында 700 балалар бакчасы арасында 400 туган якут телендә белем бирүче тәрбия үзәкләре булып тора. Сез әйтерсез, хикмәт санда түгел, хикмәт сыйфатта дип. Бездә дә 768 балалар бакчасы татар телендә белем һәм тәрбия бирә дип исәпләнә бит. Күплек кайда, туклык шунда түгелме? Әмма төпченеп карасаң, бу мәсьәләдә шактый күп төгәлсезлекләр бүртеп чыга. Якутларда да шулай микән? Татар үз күзләре белән күрмичә ышанмый диләр бит. Әмма Тукайыбыз әйткәнчә, сүзләренә ышанмаслык түгел. Яхшы сүзләр, бирә тәмле өметләр. 400 меңгә генә калган Якут халкы соңгы елларда Рәсәйнең бар халыкларына үрнәк бирә башлады. Аларда милли үзаңның үсүе, туган телләренә булган мөнәсәбәтнең үзгәрүе күзгә күренерлек дәрәҗәдә үсә бара. Якутлар үз туган телендә үз киноларын төшерәләр, мәдәниятләрен, мәгарифләрен аякка торгызалар. Инде берничә дистә ел Якут балалар бакчаларында педагогик эшчәнлектә тулаем лингвистик, ягъни тел мөхитен тудыру алымы кулланыла икән. Ягъни бала иртән бусагадан атлап керүгә, кичен атлап чыгуга кадәрге вакытны тәрбиячеләр аның белән үз туган телендә генә гәп кора һәм дә балалар бакчасы адашып китмәс өчен, юлдан чыкмас өчен ата-аналар, әби-бабайлар юлларында шәм яктыртып торалар.
Оғылар ба қандық жүріней? Қаллан көк, араңас, ат көк. Прямо со входа в детский сад вся среда уже на якутском языке, потому что уже ребенок окунается как бы в среду своей культуры, своего народа, везде используются. И у нас в детских садах везде работают советы бабушек, советы отцов, которые очень хорошо влияют на то, чтобы ребенок овладел своим родным языком. Первый, наверное, всплеск был в 90-е годы, когда мы получили суверенитет, и у нас стала реализовываться концепция национальной школы в 90-х годах. И вот второй всплеск, когда то, что было начато в 90-е годы, она отразилась уже в других видах деятельности, и через культуру уже вот те дети, которые выросли на этой концепции, они все-таки стали на практике реализовать эту деятельность. Вот этот период от детского сада до школы, насколько он важен? Не пропустить именно вот этот период. Мы считаем очень важен, потому что только в дошкольном возрасте, мне кажется, ребенок живет по модальности «хочу». И если это «хочу» уже сформировалось в детские годы, и он уже начинает понимать, что надо, что должен, и на этой модальности он начинает все это как бы реализовывать себя. Милләт һәр даим тел белән билгеләнә. Ягъни дөньяда ни кадәр тел булса, шул кадәр милләт була. Һәм бер халыкның икенче халык тарафыннан йотылуы, үз телен онытып, теге икенче халыкның теле белән сөйләшә башлавы аның үлеменә тиң. Бөтен Россия күләмендә инде 3 ел рәттән туган телләргә өйрәтүче укытучылар, тәрбиячеләр арасында ил күләм бәйге үткәрелә. Быел бу чараны Казанда уздыру насыйп булды шәт. И в карачайском, и на татарском языке есть слово «намыс». Карачаец в это слово вкладывает очень много значений. Туган телгә өйрәтү кайчан башлана? Туган телләргә өйрәтү дигән сүз гомумән урынлымы? Чөнки туган тел баланың беренче көненнән үк туплый башлаган хәзинәсе ул. Ана карынында ук ишетеп үскән, ана сөте белән кергән, әби бабай бәлүе белән сиңгән, туган туфрагына, чишмә һәм урманнарына, гомумән тереклек дөньясына беренчел һәм мәңге мәхәббәт тәрбияләгән тел ул. Әмма үз гаиләсендә туган теле нигезен алмаган, үз туган телендә сөйләшеп үсмәгән бала милли мәгарифкә дә инде шактый читләшеп килә, үз туган теленнән бизгән була. Мондый китек язмышка дучар булганнар бер без генә түгел икән. Оялары тузгытылган кошлар кебек, кай тарафка җилкенергә дә, кемгә иңне терәп игәргә. Посмотри, Исмаил, посмотри, пожалуйста, вот так. Любую форму ему можно придать и потом закрепить на основании. Конечно, уровень владения языком совершенно разный. Кто-то не знает вообще, кто-то знает немного, кто-то знает бытовые какие-то слова. Тем не менее, мы работаем со всеми этими уровнями. У меня была образовательная деятельность на тему «дом». Мы использовали слова, касающиеся, в принципе, строения дома. То есть это стена, пад, это дверь, дур, это крыша, таник. То есть 3 слова? 3 слова мы сегодня с детьми изучили и познакомились еще с национальной печью, которая называется тандыр. Дети наши стали плохо понимать адыгейский язык и почти что не общаются на нашем родном языке. И наша задача исправить, возродить наши традиции, искусство, культуру. И, естественно, мы стремимся к тому, чтобы наши дети говорили на нашем очень красивом родном адыгейском языке. Сколько часов в неделю входит адыгейский язык? Сейчас мы включили 1 час, а так мы стараемся в течение дня с переводом русский язык и параллельно адыгейский язык, чтобы дети лучше запомнили и общаться на как русском, так и на адыгейском языке. Почему же все-таки нам приходится изучать свой родной язык? Ну вот, не знаю, это, видимо, вот этот технический прогресс, то, что все у нас на русском языке.
видимо. Вот знаете как, дети, родителям некогда, дети все время в телефонах. Ну и сейчас, знаете, даже более этому способствует то, что много разных передач познавательных для детей, вот много, да, разных телеканалов, карусели и тому подобное. И там много развивающих таких передач, но это все на русском языке. Это хорошо, как бы ребенок это все познает, но и, к сожалению, у родителей нет времени. Сейчас такой темп жизни, они работают, многие работают круглыми сутками, им просто некогда с детьми говорить на своем родном языке. И вот, зная это, учитывая это, мы стараемся с детьми, конечно же, хотя бы в стенах нашего учреждения, как-то вот развивать у них эту речь. Ят хәләттән, чит хәлләрдән чыгу юлларын бүген һәр халык үзенчә эзләп газаплана. Үз кыйбласын таба алмыйча хәлсезлекнең чигенә чыгып, җил буенча үз барышлары белән тәгәри дә тәгәри. Ә бит аның кануни юллары бар. Илебездә һәр халык үз туган телен сакларга, якларга һәм дә үстерергә хокуклы. Моның турында илебезнең конституциясендә дә, телләр турындагы законында да, федераль дәүләт белем бирү стандартларында да, хәтта күптән түгел генә кабул ителгән телләр сәясәте турындагы концепциясендә дә әйтелә. Россия гражданнары туган телендә мәктәпкәчә башлангыч һәм төп гомуми белем алырга мөмкиннәр. Ике шарт үтәлсә, моңа ата-аналарның ризалыгы һәм дә мәктәпнең шартлары булса. Халыкта фәлән җирдә алтын бар, баксаң бакыр да табылмаз дип юкка гына әйтмиләр икән. Хак. Вы согласны с тем, что родители выбирают сегодня родные языки? Это палка о двух концах. Все почему-то считают, что вот в 2018 году вот это право выбора языка в качестве родного и для изучения учебного предмета как родного очень сильно снизило количество изучающих настоящий этнический родной язык. На самом деле это не так. Статистика показывает, что снижения нет. Наоборот, во многих субъектах за территориями компактного проживания национальностей, да, вот, есть возможность и предоставляется возможность изучения родного языка. Ну, например, в Татарстане изучается и марийский, и мордовский, и башкирский. Да, в то же самое время в Башкортостане изучают и татарский, и марийский, и мордовский. Да, у нас есть субъекты, где изучают и белорусский язык. Предоставляется такая возможность. Изучайте и украинский язык, да, в других субъектах. Поэтому это возможность, когда действительно можно выбрать свой этнический язык в качестве самостоятельного учебного предмета, и муниципалитеты в соответствии с новой концепцией государственной языковой политики сейчас должны активнее предоставлять возможности для изучения родных языков, поскольку в законе об образовании прописано в пределах возможностей образовательных организаций. И вот это вот в пределах возможностей образовательных организаций многие тоже считают как бы негативным таким моментом, что образовательная организация спокойно говорит: нет, у нас нет таких возможностей, и изучать родной язык не могут. На самом деле как раз и концепция вкупе с законом уже дают вот эту, я не скажу обязанность, но вот подталкивает к тому, что должны обеспечить условия. Ну, а если, как школу обеспечить условия? То есть больше нужно говорить о своих правах? Обязать – это никогда же не выход. Но опыт вообще всей жизни показывает, что нельзя навязывать и нельзя обязывать. Надо начинать работу с родителями. Да? Мы уже много на разных площадках говорим о том, что ребенок, а впоследствии человек, который владеет своим родным языком и параллельно с родным языком еще вторым языком, например, русским, да, вот билингвы, если у них паритетное, хорошее владение языками, то билингвы всегда успешнее других. Потому что вот это навык с детства, да, привитый, переводить с родного языка на русский быстро, да, чтобы понять, о чем идет речь, или с русского на родной язык, чтобы понять опять-таки правильно, о чем идет речь, о задачах и так далее. Это их с детства учит очень быстро, просто оперативно реагировать на какие-то задачи. Это вот человек, который с детства воспитывается к работе в условиях многозадачности. Родной язык – это то, что приходит каждому человеку с молоком матери, с колыбельной песней, так ведь с бабушкиными сказками. А мы сегодня говорим об изучении родных языков. Вам не кажется это абсурдно?
Конечно, кажется. Например, наше поколение, да, мы впитали родной язык с молоком матери. Мы с рождения говорили на родном языке. Но, к сожалению, сложилась такая ситуация, это еще в советский период, когда в какой-то период, это, наверное, 80-е, может быть, годы 90-е, стало как-то не модно, возможно, говорить на родном языке. Все старались своих детей научить именно русскому языку. Ну, потому что осознавали, что для карьерного роста, для успеха в жизни детям больше пригодится русский язык. И поэтому сегодня мы имеем такое поколение родителей, которые сами плохо владеют или, к сожалению, не владеют родным бурятским языком. Бурятский язык, к сожалению, внесен ЮНЕСКО в список исчезающих языков мира. Есть ли все законодательные возможности, скажем так? Ну, мы считаем, что все законодательные возможности, наверное, уже есть, но не для всех, возможно, регионов, потому что мы приехали из Забайкальского края, у нас нет государственного бурятского языка, как есть государственный бурятский язык в Республике Бурятия. И, возможно, такую же ситуацию ощущают другие национальности, потому что в Татарстане одна ситуация, а для татар, которые живут, допустим, в Самарской области, в Саратовской, наверное, другая ситуация. Что для этого нужно? Ведь сегодня говорят, что родители выбирают родной язык, и родители вправе в любом регионе выбрать свой родной язык. Это очень сложный вопрос, потому что право выбора должно быть в современном мире, наверное, у каждого. Мы считаем, что наш священный долг педагогов – убеждать родителей. Но это ведь это ваш священный долг, но это не ваша обязанность убеждать родителей. Да. И родители понимают, что они не обязаны выбирать родной язык. Не знаю, как это законодательно. Наверное, надо все-таки сделать так, чтобы... А как мы это сделаем? У нас же в паспорте не написано, кто ты по национальности. И человек скажет, я, допустим... Я не бурят, да. Я не татарин, да. Я не обязан. Да. Шулай, кем кокшатты соң безнең түбә тохтасын. Бер сафка тезелгән бу елларда, үзелгән араларда гаеплене эзләүдән хәзер ни файда? Янгыннан соң кышкырмыйлар диләр. Бер-ике сәгатькә калган туган телләр, бер телгә калган имтиханнар, бер телгә калган мәктәпләр, милли мәгариф игеннәрен саргайтты-саргайтуын. Әмма туган телләрне сайлаганда үз ана теленнән ваз кичкән ата-аналарны бу әллә инде артларынан күсәк тотып үтерәләрме? Үз өйләребездә, үз көйебездә туган булмаган телдә сөйләшергә дә беркем дә мәҗбүр итми. Очень беспокоюсь, переживаю. У нас язык уже мало кто разговаривает, вымирающий язык. Потом делаем все, чтобы его сохранить. И учебники пишем, и вот с детьми работаем, и с бабушками, дедушками держим связь, чтобы сохранить свой язык, чтобы он жил дальше. Смотрите, какую огромную миссию несут сегодня учителя родного языка. От учителей очень много зависит. Надо в первую очередь самому учителю любить язык и преподать так, чтобы дети полюбили и дальше продолжали и разговаривали. Бәлкем җылы бер киңәшләшергәдер. Халыкның һәр түгендә, һәр күзәнәгендә, һәр кан тамырында барган бу киренке фикер ташкынын кубарырга, бу иҗтимагый ширгә дару табырга, купкан, шатнаган, кипкән, кубарылган, кителгән халыкның күзен ачтырырга, кысыр күңелләргә язгы гөрелте кебек бер өмет чаткысын, бер янар чырак өстәргә вакыттыр. 70 төбәктән Казанга гомум Россия укытучылар бәйгесенә җыелган 120дән артык укытучы, тәрбияче үз дәресләре, үз педагогик эшчәнлекләре, үз тормыш тәҗрибәсе, шәхси үрнәге, эчке ышанышы, куанышы аша безгә сабак бирә. Һәрбер өлкә, һәрбер төбәк шундый зур әзерлек алып бара. Ел дәверендә үзләренең төбәкләрендә җиңгән укытучылар шушы Россия дәрәҗәсендә үз төбәкләрен яклыйлар, һәм чыннан да мәсәлән шәхсән минем үземә охшаган рус телен
туган тел буларак укытучылар арасында, мәсәлән, Санкт-Петербургтагы килгән укытучы шул кадәр нык тәэсир калдырды бездә. Ул шул кадәр балаларны яратып, эмоциональ дәрес үткәрде. Шуннан да битараф калып булмый. Шундый яхшы фикерләрне, мәсәлән, мин үзем караган дәресләр арасында бу Карелиядән килгән, инде юкка чыга торган веб стиле укытучысы, Кабардино-Балкариядан килгән, Калмыкиядан килгән, менә шушындый республикаларда чыннан да методик яктан әзерлекле үз эшләрен яратучы укытучылар бар. Шуңа күрә безнең милли телләребез, Россия Федерациясының милли телләр яшәр һәм алар тагында үсеш алыр дип ышанабыз. Иң беренче нәмә шатландыра, куандыра ошо сара. Ошо зур Рәсәй кемәлендә туган телдәре укытучыларының бер җирдә йыелышы, бер-берен аралашы, балаларны яңа һәрбер регионның, һәр халыкның яңа илемләргә өйрәтеп, шуны куандыра. Иң беренче шул. Һәм менә без бер-ике дәрестә бүген карап киттек. Балаларның күзләре яна, балалар теләй яңа әйберләрне өйрәнергә, яңа һүзләрне, икенче телләрдә бәлки ул һүзләрдә алар беренче тапкыр кабатлайлар, рәхәтләнеп кабатлайлар. Шуны куандыра. Нәкъ менә алар бүген тормышыбызның күге, көзгүсе. Нәкъ менә алар туган телләребезнең урынын билгеләп күрсәтеп баралар, серләрен табалар, киңәшен бирәләр, яшәешен тәэмин итәләр. Карачай теле укытучысы Мәрьям Чотчаева, бурят халкының теленең тишкәлекләренә өйрәтүче Светлана Раданджапова һәм татар теленең матурлыгына мөкиббән киткән һәм аны үз тормышының асылына әйләндергән алтын үзәгенә беркеткән укытучы Казанлы Ләйлә Гарифҗанова бу бәйгенең җиңүчеләре булды. Когда я училась в школе, я в старших классах влюбилась в уроки своего классного руководителя. И у меня тогда сформировалась мечта также влюблять учеников в свои уроки, как она когда-то меня влюбила. Сейчас я иду к этой мечте, и у меня есть ученики, которые идут по моим стопам. Не только по татарскому языку. У меня есть ученица, которая поступила 3 года назад в театральный университет. И в этом году одна ученица тоже поступила в театральный университет. Я работаю 37 лет в одной школе. У меня только одна запись в трудовой книжке. Такой огромный стаж работы дает мне право и возможность сделать какие-то результаты. Если 30 лет назад я для того, чтобы объяснить какое-то понятие, объясняла на карачаевском языке, потом переводила на русский язык, то сейчас, чтобы объяснить что-нибудь на карачаевском, я сперва объясняю на русском. То есть уровень владения языком и знания языком сейчас, конечно же, стал ниже. Здесь сейчас вопрос стоит о сохранении народа. Деньги и придут, и уйдут, а народ должен существовать. Поэтому вот такой сам вопрос, а если поднять зарплату, а если добавить, само собой, и поднимите, и добавьте, и дайте возможность учителю чувствовать себя именно учителем. Но это не самый главный вопрос, это не самое главное. Давайте сохраним свои языки, давайте дадим возможность народам еще тысячелетия продержаться на этой планете. Учитель родного языка говорит именно на языке своей родины. Вы знаете, сегодня перед конкурсным испытанием меня в коридоре встретили организаторы конкурса, и мне задали сегодня первый вопрос. Они были моим жюри. Когда я только переступила порог, у меня спросили: ну как вам в Татарстане? И я сразу же стала говорить: вы знаете, это Кама, Волга, песни, храмы удивительные, ну просто сказочные легенды. Вот это и есть родной язык, когда мы знаем свою землю, любим и передаем другим. Бу сынау чоры ничә елга сузылыр, кем суқыр құдіреткә ышаныр, кем буйсынып қалыр, тотынып қалыр, кем үз йөзен саклап қалыр. Бу биремне хәзер инде үз өйбездә, үз көйбез дигәндәй безгә шишәсе. Ата-бабаларыбыз безгә мирас итеп калдырган, олулаган, кадерләп үстергән, иркәләгән, юаткан, юанган, олы бәя биргән, аның хакына бәхәскә кергән, аны саклап калыр өчен канын, яшен түккән ана телебез исәнлегендә милләт язмышы, халык кагъбәсе. Таң
Таң вакыты татар йоклый, мин йокысыз уянам да тиле кебек тик бер үзем уйланам. Тормыймын үзем ятам, ятмас идем дә, җибәрми атадан калган хатам. Янган, сүнеп барган һәм дә исән калган һәр йолдызны бу күктә Сәгыйд Рәмиев әйткәнчә аталарның казанышлары да, хаталары да, гыйбрәте дә, насихаты да әле безне яшәтә кебек. Максатлар, чараларны аклый диләр. Уйланучы, уйландыручы, милләт киләчәге турында кайгыртучы, дөньяны агартучы, аны төрле төсләргә кертүче, моң аһәң салучы, бизәкләргә баетучы остазларыбыз булганда, хаталар да төзәтелер, яралар да ябылыр, йөрәкләр дә уяныр, күңелләр дә шатлыктан әле ошыныр. Телебез балкышын бирүчеләре дә, аны күрүчеләре дә исән була күрсен.